Тапшыруны дәвам итеп, алдагы ике матур сәламне Новоспасск бистәсенә юлларбыз. Югары Телешка авылында туып үскән якташыбыз Алмакаев Камил Закир улын 55 яшьлек матур юбилее белән кайнанасы Равиля Абдулалимовна Надыршина, Рафаэль һәм Фәхимә Надыршиннар балалары белән, Алсу һәм Ринат Алмакаевлар балалары белән котлыйлар. Горурлыгыбыз булган якын кешебез безнең. Аккан судай гомер еллары уза. Кайчан гына әле япь-яшь егет идең шикелле якыныбыз. Бүген карап, аптырап торабыз. Шул кадәр вакыт уздымыни инде. Хатының белән узак еллар бергә гомер итәсең. Ике балагызны, күз нурларыгызны бик тәртипле итеп тәрбияләдегез. Хәтта оныклы бабай булырга да өлгердең. Ышанып та моңа җитә алмыйбыз. Син бик тырыш, бик уңган. Гаиләңдә шын хуҗа булып торасың. Шын ир-ат исемен дә шын фикер белән яклап, гаиләңне барлыкта яшәтәсең. Шушы түгелме бу дөньяның максаты? Шөкер, син алга таба да уйлап яшисең. Кушканны үтәп, тыйганнан тыелып, садакаларыңны биреп киләсең. Әлеге юк бар мәсьәләләргә, борчылуларга артык игътибар бирмәскә телибез. Кадерле киявебез, яраткан, якын кешебез безнең. Бүген бу истәлекле көн бездән иң изге теләкләр һәм бүләкләр кабул итү өчен килеп җитте. Сиңа исәнлек, саулык телибез һәм көчең бар хыялларың, максатларыңны тормышка ашырырга җитсен. Тормышыгыз нык булсын, мал-муллыгы да тукталышсыз сезнең файдага булсын. Сезнең хезмәтегез һәм эшегез һәр вакыт нәтиҗәле булсын. Бәхет кышларыгыз бер кайчан да ташламасын дип телибез. Шундый ук нык булып калырга, ышанычны югалтмаска телибез. 55 яшьләр тулды менә, җитештең бабай булып, оныгыңны бит кышасың якты шатлыкка тулып. Бел, кадерлебез, безнең өчен син якын кардәшебез. Гөрләп торсын, гел уңышлы булсын һәр бер эшегез. Хатының белән кулың кулга тотынышып атлагыз. Оныкчаларны күрергә хыял максат саклагыз. Синдәй акыл белән тулган ир-ат санаулы була. Бүген туган көннәреңдә җырыбыз бүләк була. Кадерле Камил Закирович, бар теләкләр дә чынга ашсын. Якыннарыгыз сайлаган матур җырны бүләк итеп кабул итегез. Бәхетле булыгыз. Тугайларда киләкә күк тавышы, әллә ниләр уйлатау, артта күңел сагышы. Һей, күп көннәр санамагыз, безнең калган гомерне. Ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез күңелне. Һей, күп көннәр санамагыз, безнең калган гомерне. Ай günlərне киләчәкне юрамагыз күкләр. Җиргә килгәч яшик әле, бигрәк матур җир күкләр. Эй, күкләр санамагыз, безнең калган гомерне. Ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез күңелне. Ашыктырмагыз көннәрне, әрнетмәгез күңелне. Yazmışı, kimgə küpemi yazılğan, ayrılmışı bir girdə, bu dünyanın nazından. Hey, kökünlər sanamağız, bizim qalğan ömrünə. Aşıqdırmağız
Erenetmegez küngülünü Kozan Hey! Kökükler Soğamağız Bizinin halığanı gümlerine Aşıktırmağız günlerine Erenetmegez küngülünü Aşıktırmağız günlerine Erenetmegez küngülünü Hey! Zurrahlar Bizning için eng hurmatli, yaqin kishimiz Almakayev Kamil Zakir uli 24-mayda o'zining 55 yoshlik yubileyin qarshi oladi, deb boshlana oldagi qutlov xati. Shul o'ngaydan biz yaqinlari sizning topshiruv orqali qutlab, eng jili tilaklarin жеткирер edik, deb yozalar Nug'ayevlar oilasi, Fattah ham Ravila, Hismiddinovlar oilasi, Nail ham Liliya. 55 yil ellik Tabiatning eng go'zal malinde, yoqdi yoz quyoshi jihonni nurlantirgan chaqda Yuqori Terishka ovulida yaqinimiz dunyoga ovoz solgan. Qadrli bizning, shin ko'ngildan seni bu motor yubileying bilan qutlaymiz. 55 yoshlik g'umr ul naq odam balasidan cheklagan unoq bo'lu vaqtining yartisi. Bu chaqda endi yashagan kunlaringga natija yasab, olg'a tabat tag'inda ko'proq tilak bilan yashay boshli har kishi. Motor yubileyda сиңа biz bora oltinga teng bo'lgan sifatlaringni atab ketar edik. Aның eng birinchisi tuğan jonli, kishilikli, yumart ham yordamchil, gel barimizni da аңларга umtilib turib. Sen bor yaqinlaringga qarata da bek ig'tiborli kishi. Biz yubileyingda ixlosdan bora esenlik, sog'lik, tov qadar o'ngishlar, tilaganlaringga borisini da erishirga tilaymiz. G'umringning og'ir vaqtlarida da Şadlıqlı mezgillerinde de unutma. Gel сиңа yordamga kelirga, şadlıqlarыңны bölüşürge aşıqqan yaqinlaring biz barın. Yıl artından yıllara, g'umrlar uzayken, yaş yürekli erlerge de 55'ler tulayken. Bu şaqlarda er yigitning eng jilli şağı bula. Yüregi yaş, ko'gi biyik, kisasi qalin bula. Şuna ko'ra ish pashotda, o'rni turda bula. Danlaularning eng zo'risi ul tuğan kunda bula. Zo'r o'ngishlar tilaymiz сиңа, xafalar yersin qoshib, sizning yonga kirsin baxt eshikni tebib ochib. Shir-shirlar dunyoda sening borliqni bilmasinlar, qayg'ular oyoq ostida butalib yurmasinlar. Bugun bayram, ko'nglingiz bayramdan üzülmesin. Den qartaya, jon qartaymay, dardingiz so'rilmasin. Deg'arab g'umr yomg'ag'i minsin biyik o'rlarga, ham qutlarga yozsin seni 150 bilan da. Hurmatli Kamil Zakirovich, bor tilaklarga da ixlos ko'ngildan qo'shilib, 55 yoshlik yubileyingizda baxt tilaymiz. Baxtli bo'ling'iz, yubileyingiz qutli bo'lsin. Sokmaklarga köpten indi qarlar yağıgan, yanıp bitken uşaklarda tik yaşligim istek qalgan. Xattirimde yaşlikdagi tanışular, uchrashuvlar, tong oldindan jırlaşular, uyga tiklim uzattular. Yaşligime qaytam ali, bir jırlab uzam ali, yüreğimning erinüleri belki basalar ali. Yaşligime qaytam ali, bir jırlab uzam ali, yüreğimning erinüleri belki basalar ali. Siyem deyip, küttem deyip, aytgan so'zlar qabatlanmay, o'tdi bitul desalar-da,
Yok yaşligim unutulamay. Yaşligime qaytam әлі, bir jırlap uzam әлі. Yüreğimnin erinüleri belki basalar әлі. Yaşligime qaytam әлі, bir jırlap uzam әлі. Yüreğimnin erinüleri belki basalar әлі. Yaşligime qaytam әлі, bir jırlap uzam әлі. Yüreğimnin erinüleri belki basalar әлі. Yaşligime qaytam әлі, bir jırlap uzam әлі. Yüreğimnin erinüleri belki basalar әлі. Yüreğimnin erinüleri belki basalar әлі.